Киләһе ел истәлекле хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына безнең даими тамашасыбыз Гөлшат Хаким кызы Гыймранованы сакырабыз. Уны якын кешеләре матур гомер байрамы 60 яшы менән тәбрик итеп, иң йылы һүзләрен юлларга ашыга. Гыймранова Ишемгулова Гөлшат Хаким кызы 1963 елның 3 августында Хызур табигатьле Учалы районында Хаким Мехран улы һәм Нәфисә Хайбрахман кызының күркәм гаиләһендә 3 бала булып туа. 1902 елда Уральск урта мәктәбен тамамлагас, агасы Рәмил һәм апайы Роза һәм Өфе югары уку йортына антылып, Башкорт дәүләт медицина институтына фармацевтик бүлегенә укырга инә. Ошында укыган сакта үзенең буласак тормыш иптәшен Ишемгулов Айдар Авзал улын соратып 1925 елда өйләнешәләр. 2006 елда институтты уңышлыгына тамамлап, икеһелә иптәше Айдарның тыуган районы Хайбулла районы Акъяр авылына эшкә кайта. Ошо ук елда улдары Хайдар тормыштарын бидәп был дөньяга аваз ала. 1927 елда Айтуган исемле улдары ла туа. 2000 елда бер тиккенә кызлары Айгөл шатландыра гаиләне. Өлкән улдары Эске эштәр министрлыгы мәктәбен тамамлап, Өфөнең суд приставтары идаралыгында эшләй. Айтуган улдары геофизика тармагында әйдәүсе белгез. Айгөл кызлары быел Башкорт аграр университетының ветеринария факультетын уңышлыгына тамамлап, әлегендә Иглин хакимиятендә әйдәүсе белгез вазифасында. Безнең кадерле Гөлшат Ишемгулова Хайбулла районының Үзәк район дәваханаһында провизор-аналитик, провизор-технолог дарухана мөдире булып 17 ел эшләгәндән һоң, балаларының киләсәген уйлап Өфөгә якынрак Иглин касабаһына күстеләр. Үз балаларын да югары уку йортында укытып, олы тормыш юлына сыгарып, хәзер инде 4 дигән янсәргә картатай менән картәсәюлар. Зур кунаксыл өйләрендә барлык кунактарына ла ишектәре асык, күңелдәре лә асык. Өстәл тулы тәмле татлы ризык яктыйып, этесәй. Ишек алдары тулы матур сәскәләр, баксала емеш еләк. 37 ел медицина өлкәһендә эшләй якыныбыз үзенең белеме, тәҗрибәһе менән бүлешеп, яшьтәргә эшнең нескәлектәрендә өйрәтә. Әлегендә Өфе калаһының 4нче балалары поликлиникасында провизор вазифаһында. Гөлшат Хаким кызы эштә абруйлы хезмәткәр булһа, өйдә егәрле бөхтә хуҗабикә. Балаларына ышаныслы терәк, тормыш иптәшенә һөйөкле катын да ул. Уга алдагы тормышында гел уңыштар, ныклы һаулык теләп 1902 елгы сыгарылышы классташтары агаһы Рәмил, апаһы Роза, балалары Хайдар, Айтуган, Айгөл, янсәрдәре Тимерлан, Альмира, Эмилия, Эмир юллай. Ифәнлекте бирсеһен Раббым, бәхет бит ул ифән булуда. Таң нурларын күрә алһаң әгәр, кирелеп иртән торуга. Аяк кулдарыңды тоя алһаң, кулгата алһаң олы кәүдәңде, бәхет түгелмени үз кулдарың әзерләһә тәмле сәйдәрде. Яңгыраһа тавыш өй өсенән, кемдәрделер тиргәп мактавы. Бәхет түгелмени һине Ходай һукырлыктан үзе яклавы. Яндарыңда бергә сәй эсергә якын кешең булһа ултырып, бәхет түгелмени ошо үзе, тик китмәһен Ходай күпһенеп. Ифәнлекте бирсе Раббым, бәхет бит ул ифән булуда. Үз кояшың янып торуда дип шигырь юлдарында әйтәгән якындарыгыз. Шәшләргә узганнар бәс булып сарса да, буннар кайчакта арса да, талса да, һәр вакыт яшь булып калыр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, ufukta kalsa da, gül süyüp süyürüp yaşasın bu күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, ufukta kalsa da, gül süyüp süyürüp yaşasın bu күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Әй узды бізден дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кайчакта башларны исәк тә, һәр вакыт могҗиза көтәр бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.
Яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Итәккә утыртып, оныклар сөйсәктә, күңелнең барынасын аларга бирсәктә, картаю белмәс күк бер кайчан бу йөрәк, гомернең күзенә иртәрәк тәрәдимәк. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Гел сөеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.